Батырша Абдулла Али улы 1710-1762 еллар. Мулла, Ахун, Идел Урал мөселманнары герое. Хәзерге Башкортстан территориясендәге чираттагы зур күтәрелешнең лидеры. Җирләребезне яулап алганнан соң, урыслар һәм безнең халыклар саныннан булган мөртәтләр татарларга һәм башкортларга каршы көч куллану һәм җәбер золымны туктатмады. Киресенчә, алар кырыслыкны арттырып, үз гамәлләрен дәвам иттеләр. Хаксыз үтерүләр, көчләүләр, мәҗбүри христианлаштыру, талау салымнар һәм башка золымлыклар. Кызганыч, бүгенге көндә безнең халыклар шуларның күп өлешен оныткан. Бу һәммә җинаятьләр җәберләүчеләр өчен нәтиҗәсез калмады. Азатлык яратучы башкортлар һәм татарлар үз диннәренә тугры булганнар. Җәберләүче, имансыз тавыклар астында яшәргә теләмәгәннәр һәм алын артлы күтәрешләр күтәргәннәр. Һәм Батырша бу күтәрешләрнең берсенең лидеры булды. Ул Уфа районындагы Себер юлындагы Карышбаш авылында туган. Хәзерге Башкортстан Республикасының Балташ өлкәсе. Гыйлемне Уфа районы Казан юлы Надыр волостенең Тайсуган, хәзерге Татарстан Республикасының Әлмәт өлкәсе һәм Казан районы Алтай юлындагы Ташкишу, хәзерге Татарстан Республикасының Арча өлкәсе авылларының мәдрәсәләрендә алган. 1744-45 елларда ул Илша авылы мәдрәсәсендә укытучы булып эшли. Хәзерге Пермь өлкәсенең Бардым районы. 1746-49 елларда Исет өлкәсенең Мөселман авылындагы мәчет имамы була. Хәзерге Чиләбе өлкәсенең Кунашак районы. 1749 елда ул Карышбашка кайта һәм анда имам итеп сайлана. Үз якташлары арасында ул шәригать билгече һәм адил казый буларак билгеле була. 1754 елда Нагай, Казан һәм Осинский юллары ахуннары аны Себер юлының ахуны вазифалыгына тәкъдим итәләр. 18 гасырның 50 еллары уртасында халыкның сабырлыгы чиккә җитә һәм якын арада җитди күтәрешләр башланырга тора. Ачу чыккан кешеләрне берләштерү һәм контрольсез тәртипсезлекләр урынына оешкан күтәрелеш булсын өчен Батырша җәмгыять вәкилләре белән очраша һәм Идел Урал мөселманнарына мөрәҗәгать әзерли. Ул Батырша мөрәҗәгате дип атала. Ул Батырша мөрәҗәгате дип билгеле. Бу мөрәҗәгатьне аның шәкертләре Уфа, Кунгур һәм Казан районнарында тараталар. Инде 1755 елның җәендә зур күтәрелеш башлана. 1756 елның 8 августында Батыршаны хыянатчы өлкән Сөләйман Диваев кулга ала. Узакламый аның иң якын юлдашлары белән Санкт-Петербургка җибәрәләр. Аннан аны Шлисбург крепостенә күчерәләр. Шул крепостьтә ул вафат була. Ләкин үз үлеменә кадәр ул камерасында онытып калдырылган балта белән 4 сакчыны чабып үтә.